Икенчесе эшсезлеккә, безработицага китерә. Ни өчен диделәр? Чөнки кешедә акча күп икән, күп булгач бит инде әйткән, мударыбага бирәләр, сәүдәгәргә, анда әҗәткә биреп торалар, процентсыз гына. Мәсәлән, мударыбы нәрсә ул? Миндә акча бар ди, мәсәлән, бик күп инде, мәсәлән, берничә миллион ди, бер сәүдәгәрне беләм ди, ул үз эшенең остасы ди, яки аның заводы бар ди, берәр нәрсә анда чыгара ди. Мәсәлән, колбасалар ясый ди инде, мәсәлән. Әмма ләкин тагын да киңәйтергә, шушы заводны инде аның акчасы юк ди. Мин аңа әйтәм, мин сиңа шул хәтлек акчаны бирәм, 5 миллион анда 10 елга, син миңа прибыльдән, мәсәлән, 10%-ны биреп барасың дип. Прибыль булса инде. Но монда шарт куялар инде. Прибыль булса аласың, прибыль булмаса бер нәрсә дә алмыйсың. Менә монда инде берни процент юк. Монда инде хәләл сәүдә ителгән була. Һәм шулай итеп инде теге эшчәнлеге артып китә, эшли башлыйлар инде. Бу моңа инде җайлап кына үз алган әҗәтен кайтара. Һәм инде прибыль була икән, прибыльнең шул 10%-ын аңа бирә. Менә бу рөхсәт ителгән мударыбы дип атала. Бу рөхсәт ителгән. Һәм менә байлар инде шундый эш белән инде эшлиселәре килми. Ни өчен? Шушындай теге сәүдәгә бик бирәселәре килми. Ни өчен? Чөнки монда риск бар. Ул прибыль буламы әле, юкмы? Бәлки ул акча вообще теге юкка чыгарга мөмкин, теге сәүдә китмиш инде. Яки кайтара алмаска мөмкин. Һәм шулай эшләргә кирәк, уйларга кирәк анда. Яки сәүдә ачасы булса, үзенең күп акчасы бар, сәүдәгә тыгасы килми, үзенең завод төзисе килми, товар сатып аласы килми, курка, эше барамы, юкмы, күпме нервы кирәк, күпме эш кирәк. Һәм шуңа күрә ул нәрсә уйлый, мин лучше аны банкка салам да, яки процентка гына бирәм дә, тынычланып, миңа процентлары килеп тора. Монда нервы да бетмей, хезмәт тә куясы юк, рәхәт. Әмма ләкин шуның аркасында инде менә бу эшсезлек тарала. Чөнки бит ул әгәр дә эшкә, сәүдәгә тыккан булса, күпме эш урыны хасил булыр иде, шулаймы? Күпме заводлар, күпме анда кибетләр дигәне, мәсәлән, ачылыр иде, кешегә эш урыны булыр иде. Әмма ләкин банкка биреп, эш урыны битми. Анда шул ук эшләр эшли, әмма ләкин инде процентка гына акча биреп утыралар. Яки кешегә бирә анда. Шуның артасында менә бу безработица, эшсезлек арта. Рибаның күбәю артуы буенча инде.